Хайырлы ерте, Россия бір телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ил күләм проектлар ничек үтәлә? Татарстан Дәүләт Советы депутаты Татьяна Ларионова Чаллыда эшләренең торышын карады. Интернет кылашы киңәя, Алабуга районында цифрлы икътисад ил күләм проект эшли. КамАЗ мастер узышчылары ерак сәфәргә китте. 1 июльдән Ефәк юлы халыкара авторалли ярышлары башлана. Адамнар күп телле мәктәбендә 21 гасыр мәктәбенең мөмкинлекләре һәм перспективалары турында фикер алыштылар. Август педагогика советы чикләрендә онда җитәкчеләр өчен секция үткәрелде. Мәктәпләрнең эшен 15 инновацион мәгариф проекты мисалында тикшерделәр. Очрашуның нәтиҗәсе укучыларның цифрлы киңлектә белемнәрен арттыру, аларны яңа технологияләрне өйрәнүгә җәлеп итү. Шулай ук педагоглар да күнекмәләрен үстерергә тиеш. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Татьяна Ларионова Чаллыда ил күләм проектларның ничек гамәлгә ашырылуы белән танышты. Куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары, демография, сәламәтлек саклау, хезмәт җитештерүчәнлеге әлеге программалар шәһәрдә актив үсеш алган. Яңа юллар, балалар бакчалары. Мәктәпләр ремонтлана һәм төзелә, яңа эш урыннары барлыкка килә, җиһазлар яхшыра. Татьяна Ларионова шәһәрнең төзелә торган объектларында булды. Национальные проекты пришли и в набережные Челны, в том числе безопасные качественные дороги. Это уже 3-й год подряд этот проект здесь реализуется у вас. Это, конечно, замечательно. Татьяна Ларионова Шамил Усманов урамында юл ремонтлауның барышын карады. Хәзерге вакытта эшләр 25%-ка үтәлгән. Ремонтлана торган участокның гомуми озынлыгы километр ярым. Здесь будет обустроено, как Илья Сергеевич сказал, около 350 парковочных мест. Биредә 350 парковка урыны төзекләндерелә, 45 ут баганасы куела. Участокта эшләр актив бара, кешеләргә йөрү уңайлы, 479 юл билгесе урнаштырыла. Шамил Усманов урамын ремонтлау куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проекты буенча 2017 елдан башлап алып барыла. Эшләр федераль һәм республика бюджетларыннан 100 миллион сумга финанслана. Подрядчы ремонт эшләрен вакытыннан алда тәмамларга планлаштыра. 63-нче микрорайонда урнашкан Лучики балалар бакчасы нәни тәрбияләнүчеләрне кабул итәргә әзер диярлек. Мәктәпкәчә учреждениене төзү буенча эшләр тәмамлану алдында. Хәзерге вакытта җиһазлар урнаштырабыз. Азык-төлек блоклары нигездә әзер инде. Без барыбыз да балалар бакчасын тиздән ачуга әзерләнәбез. Штат җыелган инде дип билгеләп үтте мөдир. Мәктәпкәчә учреждениегә исәпләнгән 220 бала ачылуны көтә. Очень красиво, очень уютно. Вот сейчас уже постель застилаем, уже совсем другой вид. Бик матур һәм бик уңайлы. Монда төркемнәр дә иске бакчадагыга караганда күбрәк. Өлкән балаларыбыз иске бакчага йөрде. Аерма барыбер бар. Уңайлы, матур, диварлар да ясалган, коридорлар да киң. Лучики балалар бакчасы июль башында ук ачыла. Аны демография ил күләм проекты буенча төзегәннәр. Татьяна Ларионова Кама агросәнәгать комплексында да булды. Онда җитәкчеләр белән ил күләм проектлар турында фикер алышты. В набережных Челнах национальный проект здравоохранения реализуется в 7 направлениях. Чаллыда сәламәтлек саклау ил күләм проекты 7 юнәлештә тормышка ашырыла. Беренчел медицина-санитар ярдәм күрсәтү системасын үстерү, төбәк проекты буенча гражданнарны профилактик тикшерү бара. Чаллыда 9 ил күләм проекты тормышка ашырыла. Алар илнең фәнни технологик һәм социаль икътисади үсешендә ала китешне тәэмин итәргә, кешеләрнең тормыш дәрәҗәсен яхшыртырга тиеш. Фарис Сохаматов, Сергей Вилданов, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Россиянең урта һөнәри белем бирү учреждениеләрендә документлар кабул итү башланды. Документларны илтеп тапшырырга электрон почта яки дәүләт хезмәтләре порталы аша да биреп була. Бу турыда Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итте. Коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә Россия Мәгариф министрлыгы төбәкләргә документларны электрон формада кабул итәргә тәкъдимнәр җибәрде. Урта һөнәри белем бирү системасында һөнәри белем бирү программаларын гамәлгә ашыручы 3611 белем бирү оешмасы эшли. Шуларның 3273 профессиональ белем бирү оешмалары, 338 югары белем бирү мәгариф оешмалары. Һөнәри белем бирүче уку йортларына керүчеләр саны ел сайын арта. 2017 елда аларның саны 960 меңнән артык булса, узган ел 1 миллион 200 меңгә җиткән.
Алдағы минутларда эфирда парламент хәбәрләре, аның беләсезне минем коллегам Айзилә Батырханова таныштыра. Исәмсез эфирда парламент хәбәрләре. Шимбә көнне Казанда Сабан туе узды. Меңләгән казанлык һәм башкала кунаклары төрле мәйданчыкларда булдылар. Халык уеннарында катнаштылар, сәнгать осталары чыгышларын карадылар. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Аккош күле янындагы Киров районы Сабан туе мәйданында булды. Башкала мәйданында авыл районнарыннан килгән кунаклар Сабан туеның милли төсперен тудырды. Әлки ишек алдында татарлар, руслар, чуашлар чыгыш ясаса, Кама тамагыныкы балык тотучыларга багышланган иде. Татарстан парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән Тыва республикасыннан килгән хезмәттәшне кунакчыл каршы алдылар. Игенчеләргә багышланган театральләштерелгән тамаша күрсәтелде. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан президентының котлавын җиткерде. Авыл халкының хезмәтен югары бәйләде. Исәмсез, кадерле дуслар, Казан Сабан туй мәйданына җыелган кунакларыбыз, элек-электән ата-бабалардан калган милли бәйрәмебез быел да коронавируска карамастан да үткәрергә булдык. Җыелган өчен рәхмәт, Сабан туйлар күңелле, матур иттереп истә калырлык булсын. Это есть сегодня праздник всех трудолюбивых жителей многонационального Татарстана. Чтобы всегда была у вас светлая погода, чтобы всегда радовались ваши дети и чтобы всегда глубоко уважаемые ваши ветераны были с вами всегда рядом. Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов фикеренчә, халыкларның күп гасырлык бердәмлеге Сабан туенда ачык чагыла. Бәйрәмдә төрле халык вәкилләре катнаша. Только уважая культуру, традиции другого народа, ты можешь уважать и понимать собственную культуру. У нас это понимают и делают все для того, чтобы это произошло. Көннең икенче яртысында бәйрәм халыкара ат спорты комплексына күчте. Ат ярышлары күңелле узды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан мэриясе, Казан Кремль кубогы, республика жокейлары чемпионаты, Сабан туй призларына 11 чабыш узды. Үз чабышларында Татарстан, Башкортстан, Марий Эл, Самара, Оренбург, Киров өлкәләре һәм башка Россия төбәкләреннән иң яхшы җайдаклар көч сынашты. Татнефть кубогы җиңүчесен компаниянең генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев бүләкләде. Узышларда һәм чабышларда җиңүчеләргә лаеклы бүләкләр, кубоклар тапшырылды. Алар кабат үз осталыкларын 30 августта республика көнендә янә күрсәтәчәкләр. Узган атна сәяси һәм парламент тормышының күп кенә вакыйгалары белән истә калды. Оренбург өлкәсендә Фәрит Мөхәммәтшин Идел буе закон чыгаручылар ассоциациясе эшендә катнашты. 22 июнь Казанда хәтер шәме акциясе узды. Башкаланың җиңү паркында казандылар, бердәм Россиянең яшь гвардиячеләр активистлары, Дума парламентарийлары, Советлар Союзы герое Михаил Девитаев портреты һәм аның П-2 самолеты янында шәм кабыздылар. Лаишта «У войны не женское лицо» социаль-гуманитар проектының икенче этабына йомгак ясалды. Мәрхәмәт, милосердие, хатын-кыз депутатлар берләшмәсенең проекты тыл хезмәтчәннәре батырлыгына багышланды. Түбән Кама, Чаллы шәһәрләре, Аксубай, Минзәлә, башка районнар активистлары буыннар бәйләнеше турындагы стендларын күрсәтте. Яшь буын вәкилләренә тере тыл ветераннары белән аралашу кабат данлы еллар сәхифәләрен актарырга булышты. Проект җитәкчесе Татьяна Ларионова сәхнәдән проектны тормышка ашыру буенча иң актив районнарны билгеләп үтте. «У войны не женское лицо» китабын тәкъдим итте. Басмада тылда җиңүне якынайткан каһарманнар турында язмалар бар. Для нашей республики, тыловой республики, роль каждой женщины, каждого ребенка, кто здесь добывал хлеб, кто здесь заменил своих мужей, отцов у станков, это тоже, конечно, великий подвиг, великий труд. Сугыш вакытында хатын-кызлар батырлыгы турында масса күләм мәгълүмат чаралары арасында үткәрелгән республика конкурсына җиңүчеләрне дә атадылар. Бу уңайдан Татмедиа агентлыгы һәм архив эше буенча Дәүләт комитеты вәкилләре актны имзалады. Шулай итеп, каһарман хатын-кызларның исемнәре мәңгеләштерелде. Бүгенгә менә шулар, парламент хәбәрләре белән тагын бер атнадан соң таныштырырбыз.
Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. 1 июльдән 11 июльгә кадәр Ефәк юлы халыкара авторалли ярышлары уза. Анда катнашучылар Себер урманнары, Алтай таулары, Монголияның Гөбишүле аша үтә. Быелгы узыш Омскида башлана. Ярышка китүче йөк машиналары Бөгелмә аша узды. Шул уңайдан шәһәрдә техника парада, мотокроссларда фристайл узышы һәм бәйрәм концерты булды. Появляется КАМАЗ с номером 441. Марафонда узыш машиналарының яңа модельләре катнаша. Бу яңа кабинадан торган КАМАЗ машинасы. КАМАЗ мастер командасыннан 7 экипаж ярышка китте. Олар арасында титуллы узышчылар да, яшь командалар да бар. Олар өчен Ефәк юлы карьерада беренче халыкара ралли булачак. Во многих экипажах сидят. Күп кенә экипажлар яшь егетләрдән тора. Штурман-механик буларак аларга зур өметләр баглыйм. Безнең өчен буыннар алмашыну, дәвамчылык булу бик мөһим. Ярышларда команданың гадәттәгечә уңышлы чыгыш ясавына өметләнәбез. Ярышларда 41 команда катнаша. Алар арасында Нидерланд, Франция, Польша, башка илләрдән килгән вәкилләр бар. Раллины оештыручылар тамашачыларга кызыклы көрәш вәгъдә итә. В категории авто представлены все титулованные команды. Авто категориясендә титуллы барлык командаларда тәкъдим ителгән. Һәр зачетның үз интригасы булачак. Бигрәк тә Монголия өлешендә бик катлаулы маршрут каралган. Без финишка кадәр барып җитәргә уйлыйбыз. Бөгелмә Ефәк юлы раллиенда катнашучыларны инде 3нче тапкыр каршы ала. Жители нашего города – это большой праздник, большое событие. Бу безнең шәһәр халкы өчен зур бәйрәм, зур вакыйга. Минемчә, мондый бәйрәмнәр кирәк. Бу патриотизм, автоспортка мәхәббәт тәрбияли. КАМАЗ мастер пилоты Эдуард Николаев 8 тонна йөк машинасында дрифтны күрсәтте. Асфальттагы баш әйләндергеч виражлардан стырт резиндан өр-яңа эзләр калды. КАМАЗ мастер командасы тамашачыларны мотокросслы трюклар белән шаккаттырды. Иссе булуга карамастан җил рейдерга фристайлларның кайбер комбинацияларын башкарырга комачаулады. Спортның бу төрендә кичкенә генә хата җибәрергә дә ярамый. Ефәк юлы техниканы сынап карау һәм спортчыларның киләсе Дакар раллина әзерлеген тикшерү мөмкинлеге. Марафонда катнашучыларның барысы да бары тик җиңүгә, тамашачылар кызыклы ярышларны карарга әзер. Ләлә Зайнуллина, Аделина Гафурова, Ренат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер матбугат күзәтүенә тукталырбыз. Аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр турында яза? Алдагы минутларда без шул турыда сөйләшеп алырбыз. Үткән атнаның иң зур вакыйгасы Татарстан президентының Төркиягә эш визиты булгандыр. Ике ил арасындагы икътисади элемтәләрне тагын да ныгыту турындагы сөйләшүләрдән соң безнең президентыбызны Төркия президенты Таyyip Erdogan бик зурлап кабул иткән. Сүз уңаеннан шунысын да әйтеп китик. Үткән атнада Төркиягә бөтен теләгән кеше дә бара ала башлады. Чөнки чикне ачтылар. Әйтүләренчә, хәзер бер Казаннан гына да көненә 10ннан артык очкыч Төркиягә туристлар ташый икән. Ахыры хәерле булсын. Ватан Татарстан газетасы әлеге сияси темалар белән бер рәттән ипотека белән фатир алу, иссидән һәм ширкидән котылу әмәлләре турында да язмалар бастырган. Газетаның тагын бер хәбәрчесе Сәрия Мифтахова исә Хуш авылым дигән язмасы белән укучыларның игътибарын Татарстан районнарында мәктәпләрне кыскарту проблемасына юнәлтергә булган. Баксаң, мәктәпләрне кыскартучыларның да максаты изгедән икән. Шартлар булмаган мәктәп укучыларын кайнар аш, заманча спортзал белән сөйдермәкчеләр. Әмма мәктәбе беткән авылның киләчәге дә шул мәктәпне шикелле булмасмы дигән сорау алга чыгып баса. Саргайон яшереп тормаган шәһри Казан газетасы баш исемнәрне дә сары газеталардагыча куярга өйрәнеп килә. Җиләк бәясенә кишер дигән язмада газета журналисты Казан базарларында һәм кибетләрендәге хәлләрне өйрәнеп чыккан һәм мондый нәтиҗәгә килгән. Кишер, чигендер, бәрәңге кебек яшелчәләргә бәя арту былтыргы запасларның азрак булып инде сатылып бетүенә, ә яңа уңышның исә аз кертелүенә бәйле. Шунлыктан бүген аш чигендернең килосы 150 сум, бәрәңгенеке килосы 65 сум, ә кишернеке 130 сум. Ә бакча җиләгенеке 150-180 сум. Сезон башланганда яңа уңыш шулай кыйбат булучан инде ул. Ләкин көннәрнең моңарчы күрелмәгәнчә кызу булуы бәрәңге, кишер, чигендернең генә түгел, ипекәйнең дә бәясен күтәрелергә мәҗбүр итмәгәй дигән шик бар. Инвесторлар Татарстан президентын кисәртергә өлгерделәр инде. Уңыш бүгеннән үк көтелгәннең 3/1 кадәренә булырга тора.
Кырлык афәтеннән Алла сакласын диргә генә кала. Ләкин алга таба һава торышы уңайланыр дигән хыялда чынлашмаска мөмкин. Планетаның җылына баруы алга таба мондый кырлыкларның даими булуына китерергә мөмкин. Бу уңайдан Рөстәм Миңнеханов кичекмәстән сугарулы басуларны арттырырга, кырлык суккан басуларны исәпкә алып, зыянны каплау чараларын күрергә чакырды. Әлбәттә матур чор, ләкин аның мәшәкатьләре дә катылырак. Гомумән, тормыштагы бөтен нәрсә өчендә, яхшысы һәм яманы өчендә түләргә кирәклеген онытмасак иде дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Алабуга районында цифрлы иктисад ил күләм проекты кысаларында район авылларына югары тизлекле интернет шелтәре тоташтыралар. Эш барышын Татарстанның цифрлы үсеш министры Ойрат Хайруллин бәяләде. Агымдагы елда районның 39 социаль әһәмиятле объекты әлеге шелтәрдән файдалана ала. Кастенеева урта мәктәбенең информатика сыйныфы Ойрат Хайруллинның Алабуга районына визиты программасында беренче тукталыш. Министр 70 бала укый торган мәктәптә интернетның эш дәрәҗәсен бәяләде. Элемтәнең оптик линиясе технологиясе буенча тиз ярышлы шелтәргә керү 20 елда цифрлы икътисад ил күләм проекты кысаларында оештырылды. Шул ук вакытта республиканың барлык 1680 мәктәбе югары тизлекле интернетка таштырылды. Хәзер шундый шелтәрне авылларга кадәр сузалар. Бу линия Покровский ауылына кадәр бара. Та оптика, которая сейчас тянется, но это те рельсы, которые будут сложить десятилетиями, и не только в эту деревню, в конкретный ФАП придет интернет, но и, собственно говоря, жители, которые тоже хотят пользоваться интернетом, дети, которые там проживают, хотят пользоваться интернетом, у них такая возможность появится. И в целом могу сказать, что в этом году у нас по всей республике будет построено оптических линий связи до 2347 объектов. Около 1600 только зеленых работ будут проведено. Шелтәргә районның 39 социаль әһәмиятле объекты керә. Гомумән алганда, Алабуга районы буенча алдагы 3 елда 50дән артык объект элемтә линияләренә таштырыла. Анда интернет беркайчан да юк иде. Хәзер авылга интернет керә, мөмкинлекләр арта. Быел 2000дән артык объект интернетка таштырылачак. Татарстан бары уку йортлары интернетка таштырылган беренче төбәк булды. Районнарда интернетны эшмәкәрләр дә ешрак куллана. Мы сейчас занимаемся торговлей через Казань Экспресс, маркетплейс так называется, только вошли. Ну и входим в такой магазин интернет. Тегелгән кием салымны интернет аша актив сата, маркетплейслар куллана. Алабугада тегелгән мәктәп формаларын башка төбәкләр сатып алучыларына җибәрә. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лесина, Максим Бегашев, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе. Бүгенге кунакларыбыз Әлфия Авзалова мирасын саклау һәм үстерү фонды җитәкчесе Зөлфия Нигъмәтҗанова Авзалова һәм Туган авылы милли туристик үзәген гамәлгә куючы Добро рядом фонды директоры Радик Абдрахманов. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Зөлфия ханым. Хәерле көн, Радик әфәнде. Мың патша бикәсе дип аталган Әлфия апабызны озатканга да 4 ел вакыт үтеп киткән икән инде. Сагынабыз әлбәттә, юксынабыз һәм аны истәлеген мәңгеләштерү өчен чаралар да күрәбез. Мәгълүм булганча, бүген телевизор караучыларыбыз да белә ул хакта. Менә сез чираттагысын башлап җибәргәнсез. Бу чара турында әйтегез әле телевизор караучыларга. Менә хәзер сөйлим сезгә. Без Радик Мөхәррәмович белән яхшы дуслар һәм ничектер сөйләшеп утырганда шундый фикергә икебез дә килдек. Радик әйтә, әйдә ди Әлфия апага берәр нинди пространство, музейное пространство дип инде атала. Без ясыйбыз, бергә ясыйк әле ди. Синең ди күлмәкләрең әниеңнең бар ди. Аның теге микрофоннары, ул нәрсә белән бергә җиргән гастрольләргә чемоданнары бар. Бөтен әйбер бар. Ул Радик әфәнде әйтә, ул бит кешегә бик кызык була. Нишләп дисәгез? Туган авылым, әни бит күп игътибар бирде шул туган авылым. Җырда исегездәме? Авыл баласы, әйме? Авыл баласы. Авыл баласы, ие. Ул мөхитне булдырасыгыз килде. Авыл мөхитен һәм авылдан чыккан асыл җырчыбыз Әлфия апаны, әйме? Ие, дөрес. Ул бер бүлмә булачакмы, ул нинди бер музей комплексы мол, ничек була ул? Беләсезме, ул бер бүлмә була шулай бит. Күз алда
Біз қарадық, бүтін жерде қарадық музейларны. Ішіп болғанлығын да. Опыт бізде зор опыт ясадық, бик матур музейны ясадық, специалистны шақырдық, дизайнеры шақырдық. Скульпторны да шақырдық. Барысында тиішінше болуға тиіштік болады. Үзішчәңе болмаса, шын музей болсын деп еттіңіз. Шын музей, ол музей ғына түгіл, шылай бит, Радик Мұхарлямович. Біз оны білен... Бик зор команда ясады ол музейні. Бик дружный, зор команда. Біз яратап ясадық аны. Шындай. Көңілге шарлық болсын деп еттіңіз. Кішіге шатыр үшін башта өзіңе шарға тиіш болуға тиіш. Әм занда сір болмаса нәрселері көруге жиынабыз, әлі ашылмаған музей турында сөз барғанда. Анда енді Алла бұйырған болса, мен енді алдан айтып қойдым, әненің сахна күлмәклері, әненің афишалары, келігіз қарарсыз. Келгеш өзіңіз көрерсіз. Көрерсіз өзіңіз. Аң жырларын ишіту мүмкінлігі болашақтыр енді. Мәшінке ол бетінде музей болса да, аның тауышын сағынған кішілер, аны сағынған кішілер кірешектар бетінден да. Әлбәтті. Туристлар да кірелер. Һәм нәрсәдер үзі дәп кетеге тиеш ул үзе белән мәдәниятны күрсәтәбез, безнең традицияларны күрсәтәбез туристларга да. Анарсын татар йолдызга безгә киләләр. Иҗади кишләр. Иҗади кишләр манда ясыйбыз без. Атна сайын ясыйбыз иҗади кишләрне, татар йолдызлар анда җыелалар. Анда жырлыйлар. Тағын әйтіп кеттік әлі Балашақ фестивалі болды туған ауылымда. Бірінші халықара фестивалі Балашақ есімлі. Һәм міне Радик Мұхарлямович мені де шақырды. Әйді Зülфия апа жюриға сенің опытың бар. Әйді бірге ішлік деп шындай матур балалар үшін шындай матур фестиваль болды. Һәм шул балаларны, туған ауылымдағы балаларны қойсы бір кім бірінші орынлар, гран-призерлар болды анда, шуларны шақырабыз екінші турға фестиваліна. Біздің қалығара фестиваль. Гал-финал болды. Была гал-финал. Татарша жырлылар болалар, татар йолдызлар, алар наставниклар болалар. Анарсын клип ясыйбыз біз, анарсын конкурсларны ясыйбыз, анарсын алар контракт туған ауылым белән язабыз. Алар туған ауылымда жырлылар. Сәнгатькә битараф булмауы сезгә бик зур рәхмәт дип әйтәсе килә. Чөнки бөтен җитәкчеләребезгә дә шундый мөнәсәбәт булса, әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә, мәдәниятыбызга безнең тормышыбыз бөтенләй икенче төсмер алыр дип уйлыйм. Бик дөрес әйтәсез. Һәм соңгысы булмасын иде мондый чараларда. Амин, шулай булсын, соңгысы булмый дип ышанам. Субханалла, шундый хуҗалар дип әйтим, шундый зур хезмәт эшли торган халык өчен, балалар өчен Радик андый кешеләр булганда, мин ышанам, бүтән чаралар булырга тиеш. Сез дөрес әйттегез. Поддержка дигән әйбер булмаса, бик авыр. Дөрес. Мин беләсезме, менә шушы музейны эшләгәндә, ярый, минем дә опытым булды инде. Радикта бик күп җирләргә, чит илләрдә карады, музейларда, мин дә Америкада, тегендә, монда, Америкада. Әлбәттә, менә сез әйттегез шундый яхшы фикерне, җырлар була. Анда әнинең мониторда әнинең концертын куябыз. Тагын без әйтмәдек, самый главный әни әйтмешли, самый главный бер фикерне безнең бар бер әни бик тәмле пәрәмәш пешерүче. Вот пәрәмәш. Пәрәмәш булганда. Радик белән без уйладык и
ничек әйтем, ышанабыз, шушы Әлфия Абзалованың пәрәмәше обязательно кіріп китә менюға. Әлфия апаның рухы шат булсын, сүйініп ятсын, күрсен, абзаны сағынғанны білсен, бізаны һәр хәрәкәтен, тормыштағы һәр мәшәқәтен тыйып яшәгәнне сизсен, һәм аны искә алучылар күп икәнен білсен. Амин. Сіздің ішіңіз жырлап барсын, Әлфия апаның жырлары шикелле. Амин, амин. Һәм андай кешеләр күбрәк булсын иде. Иншаллах, рахмат сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур.